Рәхмәт мені искә алганнарга. Онытканнар рәхмәт сезгә дә. Дөреслекне бәреп әйткәннәргә, төтен җибәргәнгә күзгә дә. Рәхмәт сезгә. Кыен чакларымда ярдәм кулын килеп сузганнар. Үзен үзе әллә кемгә куеп, бырын чиеп яннан узганнар. Рәхмәт сезгә. Мине якын итеп, яннарыма килеп дәшкәннәр. Вакытында күзләремне ачып, серләремне җилгә чәчкәннәр. Рәхмәт дими нәрсә дием? Саклый белмим ачу ичемдә. Мин бит кара эшле кешеләрдән бер баш өстен шуның эчендә.